Яңа ел кичендә, яңа ел төнендә тәмле крештә кунакта бәйрәм табынын әзерләячәкләр. Безнең халкыбызның яраткан җырчылары, популяр җырчыларыбыз, Татарстанның халык артистлары Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билалов. Иске елны бергә озатып, яңа елны бергә каршылыйк. Мул табыннар, тәмле ризыклар белән яңа елга бергә атлыйк. Дуслар, яңа ел кичендә бергә булыйк. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.